Башкортостан менән Луганск Халык Республикаһы парламентлар араһында килешү төзелде. Уга Луганск Халык Республикаһының 10 еллыгы уңайынан үткәрелгән сараларда кул куелды. Һаумыһыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Башкортостан Республикаһы Дәүләт Йылышы ҡоролтай рәйесе урынбаҫары Салауат Хусәйнов. Салауат Сәхиевич, һаумыһыгыз. Хәйерле көн. Салауат Сәхиевич, шулай дип Луганск Халык Республикаһының 10 еллыгы уңайынан Башкортостандан рәсми делегацияла барғайны, ҡатнашҡайны, килешеү төҙөлдө. Ул ниндәй өлкәлә хеҙмәттәшлек буйынса? Безнең килешеү төзү мәсьәләсе буйынса бит инде делегацияны Константин Борисович Толкачев, ҡоролтай рәйесе, җитәкләде. Луганск халыҡ советы рәйесе Денис Николаевич Мирошниченко белән килешүгә ҡул ҡуйылды бит инде. Тәжрибә уртаҡлашыу турында сүзләр барды, хеҙмәттәшлек турында сүзләр барды, мөхитне саҡлау турында сүзләр барды. Иң мөһим мәсьәләләрнең берсе булып тора инде безнең ҡоролтайда тупланған тәжрибәне уртаҡлашырға безнең Луганск халыҡ советы белән. Шулар турында түгәрәк эштәләр дә булды. Анда ҡаралған чараларда ҡатнашҡанда да бик мөһим һәм бик кирәкле әңгәмәләр дә булды, килешүләр дә төзөлдө. Ничек итеп киләсәктә дә бу эшне алып барырға, алар да безгә килеп, безнең эшләребезне күреп, без ничек итеп закон ҡабул итүләр турында, аларның ничек итеп эшләүләре турында, алар белән киңәшләшеп, бергәләп эшләргә дип сөйләшеп ҡайттыҡ инде. Ғөмүмән Башҡортостандың тәжрибәһе байтаҡ ҡына дип билдәләргә мөмкин, сөнки республика депутаттары тәҡдим иткән закон проекттары йыш ҡына Дәүләт Думаһында үтә, ҡарала һәм ҡабул ителә. Анысы шулай. Берничә айлар рәттән әйтергә кирәк инде безнең моңарчы чакырылыштарда да, йылғы чакырылышта да бик күп безнән чыҡҡан тәҡдимнәр Дәүләт Думасында ҡарала һәм алар закон рәүешен алып, бүгенге көндә безнең халҡыбыҙға хеҙмәт итә бит инде. Без һәр ваҡыт әйтеп киләбез, ул шулай дип әйтелә инде, йоҡлап ятҡан закон бар, эшләмәсә, шуңа шундай яңа исем бирелгән була бит инде. Андый законлар өҫтөндә эшләргә тырышмайбыз бит инде. Һәр законның ничек итеп йүнәлеше булырға тейеш эшкә жигелә турында. Бына шул законнарны норматив аларның бер яҡларынан ҡарап, матур иттереп, ҡайсы ваҡытта эшли башлауын күреп, халыҡ та билгеләргә тейеш. Бына шул эшне алып барабыз инде. Салауат Сәхиевич, Луганск Халыҡ Республикаһы махсус хәрби операция шарттарында йәшәй һәм инде бына 10 йыл ошондай шарттарда, еңел булмаған шарттарда үҫешә дип әйтәбеҙ. Нимә күҙгә ташлана әлеге ваҡытта? Үҫеш күҙәтеләме һуңғы 2 йыл эсендә Рәсәй составына ингәне алып? 10 йыл бер ҡарағанда бик зур да ваҡыт түгел бит инде. Шуңа ҡарамаҫтан, бүген аларның үҙгәреп ҡорошлары да бик күп. Суғыштан шығып, тыныш тормошта йәшәргә дә өйрәнеп киләләр. Безгә барып, бүген эшне башҡарырға да, хеҙмәттәшлек төҙөргә дә бик зур нигеҙ бар иде бит. Республика башлығы Ради Фәрит улы Хабиров үзе дә йыш була бит инде. Анда ул ҡушҡан эшләре буйынса ремонт эшләре алып барыла бит инде. Мәктәпләрҙә, шул уҡ халыҡны бүгенге көндә медицина буйынса, хеҙмәтләндереү буйынса да, юллар төзөлөү буйынса да бик күп эшләр алып башҡарыла. Шуның өсөн безгә бик еңел булды. Киләсәктә дә ниндәй йүнәлештә безгә бергәләп эшләргә. Шул уҡ эшләрне башҡарыр өсөн ниндәй закондар ҡабул итергә, ҡайсы эшләрне алданыраҡ ҡуйып эшләргә, менә шулар турында бик нәтижәле, бик мөһим кәңәшмә булды инде. Ысынлапта республиканың төҙөүселәре әлеге ваҡытта тергеҙеүҙә ярҙам итә. Мәктәп, Шайморатов исемен йөрөткән мәктәп тулыһынса республика төҙөүселәренең ярҙамы менән тергеҙелде дип әйтергә мөмкин. Был йәһәттән Луганск Халыҡ Республикаһы һәм Башҡортостан араһында бәйләнештәр электән ныҡлы һәм тығыҙ. Етмәһә Шайморатовтың һуңғы төйәге тап ошо Халыҡ Республикаһында. Безнең республикалар бик яҡын мөнәсәбәттәбез инде. Элекке безнең Шайморатов генералда иң беренсе булып төзөлкәндерелгән иң яҡшы мәктәпләр булып бит инде. Бүген ҡабул ителә безнең республика ярҙамы белән эшкә башҡарылған мәктәп. Шулай уҡ бездә буш ҡул белән бармадыҡ бит инде. Бик күп строительный материалдар алып бардыҡ. Мәктәп китап яраҡлары, язу, сызу эшләре буйынса да аларны матур итеп тапшырып, үзләренә менә үзебезнең ҡарамаҡҡа ҡалдырабыз.
кем бүген иң мохтажлык күрә, аларга таратып бирерсез, дип шулай торып калдырып киттек инде. Шулай ук Касаний Борис Толкачев, республика башлыгы Ради Фаритович Хабиров куюшуы боюнча бик көп егетләр белән битендә очраштык. Республика югары бәяле наградаларын тапшырдык. Егетләр бик шатландылар инде. Аларның эшләрен, шул сугышта катнашуларын күргәннәре өчен, бәя биргәннәре өчен аларга да ярдәм иттек. Кулдан килгән нәтиҗәләрне ала алган, аларның барысын да итеп, буларына тапшырып, киңәшләшеп, аларның мохтаҗлыкларын белеп, тагын да ярдәм итәрбез дип кайттык. Салават Сахиевич, әйдәгез үзебезнең геройлар турында интекләбрәк әйтәйек. Кемдәргә дәүләт наградлары тапшырылды? Республика үзенең геройларын белһен. Безнең егетләр бит һәрбер юнәлештә барлар. Иң зур мәсьәлә булып тора иде баштарак, кайда безнең егетләребез сугышта катнашалар, күләмнәре күпме, нәрсәдә, нинди кирәк-яракларда мохтаҗлыклары бар икәнен. Бүгенге көндә ул мәсьәләләр барысы да билгеле. Шуның өчен көндәлек мәсьәлә итеп куелган безнең республикабызда бит инде аларга ярдәм итү турында. Ярдәм итәргә кирәк, аларга менә бүгенге көннән, бүгенге сәгатьтә, бүгенге минуттан нинди кирәк-яраклар кирәк турында сүз бара. Менә шулар буенча эшлибез. Наградаларны алдылар инде безнең үзебезнең Башкортстан полк егетләре дә, Шаймуратов батальоны егетләре дә. Без аны әйтәбез инде, Запорожье ягында торган 100% дип әйтергә дә була, безнең егетләрдән генә торган Запорожье ягында торган полктагы егетләр. Аннан соң арт-дивизионнар бар, 95-98% дип алсаң, күләме белән безнең егетләрдән торган, аларга тапшырдык бит инде. Кемнәрдер бүгенге көндә үзләренә тиешле наградалар аларга чыга алмадылар. Чыктылар командирлары, алар аша да тапшырдык. Алар аннан соң үзләренең торган җирләрендә ул наградаларны алып, ничек алганнарын безгә язып, сызып җибәрделәр инде. Рәхмәтләрен әйтеп, бик шатланалар, бик куаналар, горурлык кичерәләр, бик матур булды. Тагы әйткәнчәрәк, Шаймуратов медалы, Шаймуратов ордены ул кемдәргә тапшырыла? Көн каһарманлык, батырлык күрсәткән, үзенең кырында булган егетләрне һәлакәттән коткарган, хәрби сугышта үрнәк булган, аларга тапшырыла. Үзебезнең батырларыбызга. Үзебезнең батырларыбызга. Аны әйтеп китәргә кирәк, бүген безнең дип әйтик инде, алар барыбыз да безнең егетләр инде. Республикадан чыккан егетләр булган полкларда барлар бит инде. Пермь өлкәсеннән дә бар, Пензадан да бар, Саратовтан да бар, Казаннан да бар, калган җирләрдән, Иркутсктан да киләләр. Ул егетләр каһарманлык күрсәтәләр икән, аларның командирларының тәкъдиме буенча аларга да Шаймуратов медале да, Шаймуратов ордены да бирелә. Бындайлар бар димәк? Бындайлар бар. Бындайлар да бар. Без ул үзебезнең генә награда, үзебезнекеләргә бирәбез дигән сүз тормый. Алар бик ихтирам белән кабул итәләр, алар аңлыйлар, бәясен дә, дәрәҗәсен дә аңлап торалар. Бындайлар да күп. Салават Сахиевич, бына һез гуманитар лауазымлы алып барып киткердегез, егетләргә тапшырдыгыз һәм әлеге вакытта бына нимә кирәк шуларга гына бирәбез инегез. Нимә кирәк бүген егетләргә тәэсиратта? Әгәр дә ярдәм итәргә кушылырга теләйләр икән бүген республикада, андыйлар әз түгел, нимә җиткерә алалар? Квадрокоптерlar кирәк бит инде, тепловизион прицеллар кирәк, рациялар кирәк. Аларның белән әңгәмә тотканда, элемтә тотканда, алар үзләренә нинди модельләр кирәк икән әйтеп җибәрәләр. Шуның өчен кемнәр командирлар белән, безнең хәрбиләр белән элемтә тота, алар аша белеп, менә алар сораганны менә шул кирәклеген алып итеп җиткерергә кирәк. Шуңа безнең халык бик ярдәмчел бит инде, бергәләшеп, күмәкләшеп, җыелышып, күпмедер күләм акча җыеп, алып итеп җиткергә менә шуның турында сүз бара. Шулай эш башкарыла да инде ул күбесенчә. Шулай ук бит инде техниканы яшерер өчен, үзләренә бит инде блиндажларын яшерер өчен москитлар да кирәк, калган әйберләр дә кирәк. Аларны да алып барабыз бит инде, су кирәк. Бик күп медицина препаратлары да алып барабыз бит инде, итеп бирәбез. Беркем дә битараф калмый инде, барысы да читтә тормыйлар, барысы да ярдәм итәргә тырышалар. Шулай ук әйтергә кирәк бит, безнең муниципаль берәмлекнең хуҗалары да, хакимият башлыклары да, моңарчы сугышта катнашкан ветеран егетләр дә барысы да йөриләр алар кырына. Бик күп
Bir gün de kalmıyordur. Birer yerden bile kilmeyen Respublikadan kün yoktur demedik. Салават Сахевич, һеҙҙең коллегаларығыҙҙа депутаттар да бар, ҡатнашыусылар, махсус хәрби операциялар ҡатнашыусылар араһында. Бына ошо сәфәрҙәрегеҙҙә, беләм, һеҙ йыш йөрөйһөгөҙ ул яҡтарға, коллегаларығыҙ менән осрашҡанығыҙ булдымы? Әлеге барганда мына Касай Борис Толкачев белән бергәләп без очраштык. Лакотченко Алексей Юрьевич белән очраштык, Кубгаев Яков Анатольевич белән очраштык, бит инде күрештек. Аларның хезмәт иткән җирләрен күреп кайттык, аларның да мохтаҗлыкларын белеп кайттык. Алар миңа сораган кирәк-яракларны да әйтеп бирдек, уларны тапшырдык. Киңәшләшеп, сөйләшеп, күрешеп кайттык. Әле береһе уларның яралы коллегаларығыҙҙан. Мына 19-нан 20-сенә төнгә берсе яраланган Лакотченко Алексей Юрьевич дигән безнең бер хезмәттәшебез. Әле аның белән элемтәдәбез. Нинди ярдәм кирәк? Ярдәм итәргә әзер торабыз инде. Без аның белән элемтәдә. Иң мөһиме, егеттәребеҙ иҫән-һау әйләнеп ҡайтһын, туған яҡтарына еңеү ҡайтһындар дигән теләктәбеҙ. Анда булганда да, монда да һәр кешенең башында бер генә уй. Сугыштан да аламай бер юк. Шуның өчен әйтәләр бит, сугыштан да аламай бер, сугышта җиңелү диләр. Без аның турында башыбызга уйны да кертмәйбез. Җиңеп чыгарбыз, егетләребез исән-сау җиңү яулап кайтырлар дип көтәбез инде. Без ярдәм итәрбез. Ҙур рәхмәт әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла Башҡортостан Республикаһы Дәүләт Йыйылышы ҡоролтай рәйесе урынбаҫары Салауат Хөсәйенов булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Эфирҙа осрашҡанға тиклем.